Быйыл илдә кыш гриппын күбесенчә акчарлыклар тарата дип белгечләр. Әлеге исә бу ширнән бары тик кыр үрдәкләре ашагына йоктырып булган. Әлегә республикада авыру очраклары теркәлмәгән, ә менә күрше төбәкләрдә акчарлыкларның күпләп үлүе инде күзәтелә. Шуңа күрә республикада әлеге кышлар күпләп ияләшкән сулык һәм чүплекләрне даими рәвештә тикшереп торалар. Соңгы 2 айда 28 төбәктә кыш гриппының 51 очрагы теркәлгән, аларның 46-сын акчарлыкларда ачыклаганнар. Татарстан өчен Мари Эл, Удмуртия, Киров өлкәләре куркыныч санала, чөнки чиктәш төбәкләр. Берсендә авыру табылган урынга кадәр бездән 7 чакрым, икенчесенә 5 чакрым гына. У соседей вот эта птицефабрика Приволжская, наверное, все. Әле берничә атна элек кенә Мари Элдагы Приволжский кошчылык фабрикасында 600 меңнән артык тавыкны яндырдылар. Аларда кыш гриппы ачыкланган иде. Бу ул тирәдә акчарлыкларның күп булуы белән оешманың саклык чараларын үтәмәү белән бәйле. Мари Эл Яшелүзәннән 10-15 чакрым ераклыкта гына урнашкан. Основной причиной заноса это вот дикая птица. Вот этот чайки там. Илдә кыш гриппы таралуны туктатыр өчен акчарлык айлык игълан ителде. 9 августка кадәр хуҗалыклардагы кышларны урамга чыгарырга киңәш итмиләр. Инспекторлар рейдларга чыгачак. Хуҗалыкларга ала торган кышларның кайтарганчы рөхсәтләре булырга тиеш, аннары ветеринарный свидетельстволары бу кышларга булырга тиеш. Шул документлардан башка кышны алырга да, сатырга да ярамый. Татарстан өчен Африка чумасы да куркыныч, ул икътисадка зур югалту китергә мөмкин. Чөнки безнең республика комплексларында 400 мең баш дуңгыз исәпләнә. Бу әле шәхси осраучыларны санамаганда, быел илдә авыруның 38 чыганагы ачыкланган. Якшәмбе Тукай районында булган хәлне дә белгечләр гадәттән тыш очрак дип атый. Кама Беконы предприятиесеннән 1 чакрым ераклыкта кыргый кабан күргәннәр. Ул оешманың саклык зонасына кергән. Гәрчә 30 чакрымда кыргый җәнлекләр булырга тиеш түгел. Километр ярымга кабан дуңгызы килеп җиткән дигән сүз, анда бит 270 мең дуңгыз бар икән аска кирәк. Әгәр вируслы кабан дуңгызы йөргән эзгә урманга барып кеше анда басса, ул үзенең аяк киемендә нигә населенный пунктка да җитәбез бит инде авылга вирусны алып кайта. Узган ел Татарстанның 5 районында 11 очрак ачыкланган иде инде. Шуңа күрә авыру таралу куркынычын киметү өчен шәхси хуҗалыкларда дуңгыз 20 мең баштан 2 меңгә калдырыла. Бу атнада Баулыда өйрәнүләр дә узды. Татарстан, Оренбург, Башкортстан белгечләре инфекция чыганагын ачыклау, карантин зонасы булдыру буенча күнекмә алды. Әлегә Татарстанда кыш һәм хайван авырулары белән хәл тотрыклы. Ветеринария белгечләре моны алдан күрелгән саклану чаралары белән бәйли. Инде 2нче ел рәттән Корбан бәйрәме вакытында Татарстанга чит төбәкләрдән сарыклар да керттермиләр. Нәтиҗәдә бездә терлекләрнең тилшә, чәчәк, бруцеллез авырулары теркәлми. Рүзәл Шарипов, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Йорчалының кызамык авыруы табылган балалар үзәгендә 27 санитар таләп үтәлмәгән, исегезгә төшерәбез. Монда 5 бала авырый башлаган иде. 3-се Чаллыдан, 2-се Тукай районыннан. Шәһәр суды карары белән бакчаны 40 көнгә яптылар. Хәзер Чаллыда профилактика мәсьәләсе актуаль булып тора. Бүген шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Барыев авыру таралмасын өчен халыкка вакцина ясатырга киңәш итте. Прививкалы кешеләр күпчелек очракта чирләмичә кала ди Илгизәр Барыев. Йорчалыда эпидемиягә каршы көрәш комиссиясе дә эшли. Барлык сырхауханәләрдә халыкның шул исәптән балаларның иммунитетын күтәрү өчен чаралар күрергә куша.